Біздің ТПО реши 2001 жылдан существует. Отходлар жүйе захоронение қазірінде почти 10%-на алып келе урыны. То есть біздің уже оның рекультивациясы 2021 жылының 30 июньде yoğlarga тиеш, рекультивацияга тиеш. Шуның өчен без икенче очередьне уже запускать итәргә тиеш быел. Аның өстендә эшлибез. Лицензия артыннан документлар тапшырып, лицензия получать итеп, шул карамактан, значит, ежегодно тарифлар арту буенча 4% арттыралар, а безнең, допустим, менә уже вредные атмосферные воздействия, вредный выброс ел сайын орта, ул орта күп өлешкә. Допустим, 2019 елына булса безнең 517 мең елга инде бу, а уже 2020 елга уже 832 сум каралган. Шушы полигонның тулы аркасында инде, шушы затратлар аркасында без инде населениенең частный секторыннан шушы әйтелгәнчә инде тариф буенча аларга тиеш булабыз инде расходларны котлар өчен. И в дальнейшем диспетчерская служба белән җайлап җибәрергә кирәк булыр, наверное, кубометрына талоннар алып, телефоннарны игълан итеп, килеп түләп, соңыннан кертеш булар, скорее всего, инде. Что касается аулардан тоже объявлениялар буенча, безнең пресс-курант буенча строительный мусорларны и икенче төрле мусорларны тоже пресс-курант буенча барып алып килеп, захоронениега кертеп тапшырып, тоже үзебезгә алабыз инде. Әгәр дә инде шундый бар икән, шундый кирәк икән, әгәр дә инде шул диспетчерская служба звонит итеп, без техника белән үзебез килеп, үзебез алып китеп төяп, шундыйрак служба ачып җибәрәбез инде. Бу 1 июньнән аның бәяләре белән танышырсыз, җибәрәбез, телефоннарын тоже. Безнең бу, что касается ауларның инде, ТПОларын алып килү, аның транспортның тарифына кертелгән инде ТПОның бәясе. А если инде сез үзегезнең техника белән, частный техника белән кертәсез икән, яктаныш калып кереп, то сездән уже изымат ителәчәк кубометр буенча тариф 964 тиен быелгысы елына. Вот, ну, актаныш өчен инде уже легковой машиналар мәсьәләсендә 0,5 кубометр талоннар издавать итеп, шул талоннарын түләп алып, и һәрбер киткән рейсны фиксировать итеп, талоннарны издавать итеп, шулайрак була инде быел.